Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 3 бүлмәле фатир урынына мәчеләр йорты 26-нчы комплекста яшәүчеләр түзә алмаслык мәче сидеге исенә зарлана. Яңа сезон алдыннан медицина тикшерүе КамАЗ мастер командасы Кытайда узачак Такла Маккан раллиына әзерләнә. Түләү 2 ләтә арттан мондый шикаят белән безнең редакциягә Яңа шәһәрнең 3/01 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренчә, гыйнварда фатир өчен түләү декабрьгә караганда берничә меңгә артыграк килгән. Квитанциядән күренгәнчә төп арттырулар кайнар суга һәм җылылыкка кагылган. Теманы хезмәттәшем дәвам итәчәк. В декабре было 2000, а в январе 7. Разница 2 куба. Сергей Плюхин ни өчен 2 куб кайнар су өчен шул кадәр күп түләргә туры килүен аңламый. Җылылык өчен сумма шулай угарткан. Мәсәлән, узган ел Ират 3000 түләгән, ә гыйнварда инде 5000 түләргә туры кирәк. Так уж каждый месяц все повышают. Куда деваться? Жить-то надо. Йортта яшәүче башка чалалар да аптырашта. Алар сүзләренчә, узган айда фатир өчен түләү суммасы 2 тапкырга кимрәк булган. В 2 раза за отопление увеличили. И за горячую воду в 2 или 3 раза. Было 160 за кубометр, стало 300. За 3 куба я заплатил 900 с лишним рублей. 8500 в этом месяце, и в том году, в том месяце где-то было порядка 6000. То есть на четверть увеличение полное. Хотя ничего не менялось. Конечно, все это бьет по кошельку. Но имеется в виду по тратам семейным. Потому что сейчас получается пол пенсии уходит чисто на квартиру, а на еду вторая половина. На что-то дополнительно взять уже ничего невозможно. Работаю дворником за копейки. Получается, у меня, можно сказать, пол зарплаты уходит только на коммуналку. Мне только квартира. Представьте себе, как жить-то людям дальше? Это невозможно ведь. Идарәче компанияда аңлатуларынча, Яңа шәһәрнең 3/01 йортында исәпләү приборлары еллык бүлеп исәпләү буенча эшли. Айлык исәпләүгә күчү өчен халыкка җыелыш үткәрергә кирәк. Это не доначисление за счет тех людей, которые или ошибались, или не передавали показания. И получается то, что они не своевременно передают показания, вот это и играет на некорректности распределения, начисления вот этого, когда конкретный месяц происходит. Халыкка ай сайын 22-нән 25 числога кадәр күрсәткечләрне барлык үтүрләре белән тапшырырга кирәк. Дөрес һәм үз вакытында исәпләүләр шуңа бәйле. Барлык сораулар буенча хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк дип өстәделәр коммуналь хезмәткәрләр. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Тахир Бикметов, Яңалыклар. 3 бүлмәле фатир урынына мәчеләр йорты. 26-нчы комплекста яшәүчеләр түзә алмаслык мәче сидеге исенә зарлана. Алар белдергәнчә, күршеләре күп итеп мәчеләр асрый. Йортта яшәүчеләргә бинаны җилләтү өчен подъездагы тәрәзәләрне ачырга туры килә. Әлегә проблеманы хәл итүнең башка юлы юк. Торак майданы исә берничә хуҗаныкы. Безнең тикшерү төркеме икенче милекче белән очрашты. Ульяна Веденеева ишекне үз ачкычлары белән ача алмада. Аңа моннан 1 ел элек торак майданының икенче милекчесе күп сонда мәчеләр алып кайткач китәргә туры килгән. Үз сүзләрен раслап, чалылы мәчеләр гаиләсен төшергән видео җибәргән. Ульяна Веденеева әйтүенчә, мондый шартларда яшәү мөмкин түгел диярлек. У меня была аллергия, я месяц лечилась из-за этого, потому что пыталась устранить саму проблему. Она полностью заполнила дом кошками, она за ними не убирала, все в ужасном состоянии было. Та женщина там, получается, проживает и разводит, то есть бардак, животные в ужасном состоянии, они ходят где попало, считай, болеют. Там непонятно, какая может разразиться инфекция. 26-нчы комплекста яшәүчеләр судка мөрәҗәгать иткән. Алар Ульяна Веденееваның күршесен фатирдан чыгарырга тели. Илһам Харисов сүзләренчә, ул чебен тотучы тасмалар ябыштырырга мәҗбүр. Ел фасылына карамастан бөҗәкләр оча. Җиләткеч суыткычларын да начар исләрне суырмасын өчен кагаз белән капларга туры килгән. Кошки там мочатся, по стояку, допустим, в туалете,
подтеки идут. То есть капает, течет. Мы к ней как бы подходим, обращаемся, говорим, что вот такая ситуация, у нас этот моча ваша течет, кошачья. Она говорит, у меня все нормально, все сухо, там не может быть. У нас периодически подтеки идут в зальной комнате, с потолка, тоже со стены все течет. Но сильно жуткая вонь идет. 26 комплекста яшаучылары башка кешеләрдә коточкыч искә зарлана. Здесь такой смрад. Это аммиак, вот чистый аммиак. Невозможно дышать становится. И вот пришлось дверь скинуть. Здесь хоть как-то проветривается. Там кошек, но мне еще тогда самый участковый временный был. Он сказал, более 40 кошек у нее. В квартире с туалета запах идет. Вот кошками вот этими воняет. Так что невозможно. И сколько говорили, и все без толку. И в ЖЭК жаловались, в милицию, и никому до нас дела нет. Безнең төшерү төркеме мәчеләр яратучы ханым белән аралашырга һәм аның версиясын тыңларга тырышты. Ләкин ул безнең белән элемтәгә кермәде. Судка килгәндә, аны 4 мартка кичектерделәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Фәнис Иксанов, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Яңа сезон алдыннан медицина тикшеруе КамАЗ мастер командасы бүген табиб физкультура диспансерында медицина тикшеруе узды. Хәзер спортчылар Кытайда узачак Такла-Макан раллина актив әзерләнәләр. Аларның нинди белгечләрдә булуларын безнең тикшерү төркеме белде. Медицина тикшеруе югары класслы спортчылар өчен елына кимендә 2-3 тапкыр үткәрелә торган мәҗбүри процедура. Ул ЭКГ, күрү сәләтен тикшерү, лаборатор диагностика, тар белгечләрдә тикшерүне үз эченә ала. 120/80. Прекраснейший, вообще молодец. Команда тикшерүнеләрне кагыйдә буларак яңа сезонга әзерлек вакытында уза. Хәзер спортчылар Әстерханда узачак тренировка җыеннарына һәм Такла-Макан Кытай ралли марафонында чыгышларга әзерләнәләр. Россиянең атказанган спорт мастеры Дмитрий Сотников сүзләренчә, бик катлаулы, әмма кызыклы узыш көтелә. Шуңа күрә әзерлек техникага гына түгел, спортчыларга да кирәк. Это первый наш опыт именно в Китае, поэтому приходится готовиться чуть более, скажем так, углубленно, потому что много неизвестных, ну то есть рельефы будут, песок, камни, дюны, если гонка длится 15 дней, то есть нужно подготовиться и физически, то есть нужно время заложить, чтобы мы были в форме именно к старту. Белгечләр билгеләп үткәнчә, кумлыклар һәм ташлы трассалар буенча ралли рейдлар вакытында узышчының организмы гаять зур йөкләнеш кичерә. Шуңа күрә спортчыларны күзәтү бик мөһим. Это терапевт, невропатолог, стоматолог, врач спортивной медицины, кардиолог. Ну, все, это основные уже. И все анализы крови. Углубленными идет, обычно 2 дня. Анализы приходят, может быть, через 2, через 3 дня. Если требуется дополнительные исследования, мы отправляем на дополнительные исследования в другие клиники. Бүгінгі көндә табиб физкультура диспансерында республиканың 10 районыннан 10 меңнән артык спортчы исәптә тора. Тирәнтен медицина тикшерүен алар елына 2 тапкыр узалар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет. Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты «Вслышу-вижу» со скидкой 12% до 15 февраля. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 16 по 22 февраля. Свежие камчатские деликатесы от производителя. ТЦ ВИН, остановка «Глобус». С 14 февраля по 29 марта цирк «Максимус» представляет уникальное шоу «Белые тигры», «Огненный человек», зрелищное мотошоу и лучшие артисты. Аш-су һәм сердәш рестораннарына, ифтар ашларына заказлар кабул ителә. Белешмә өчен телефон 39 68 40, шолы коды 885 52.